Тройсның элеккеге татар тыкрыгы Совет чорыннан Вилкайсымның 30 еллыгы урамы дип үзгәртелә. Аңа 19 гасырның беренче яртысында Идел буе Казан губернасыннан күчеп килгән татарлар нигез салган. Алар арасында Яушевлар да булган. 2 дистәдән артык исәпләнә Тройста Яушевлар йорты. Һәр берсе шәһәрнең архитектура һәйкәлләре арасында аерым урын алып тора. Бу 2 катлы йорт әлегә кадәр матурлыгы белән игътибарны үзенә җәлеп итә. Анда 1912 елда Тройска килгәнендә Габдулла Тукай кунакта булган дигән риваять бар. Әмма Тройста татар әдәбияты классигы истәлегенә такта 2нче йортта урнаштырылган. Нәкъ монда элеккеге Абдулла Яушев йортында туктала шагыйрь. Хәзер Тройск районының социаль яклау идарәсе биләгән бу йортта Муллагали Яушевның беренче хатыны яшәгән. Ә монысында сәүдә йортының соңгы башлыгы Муллагали гаиләсе белән үзе яшәгән. Әүвәл аның ничек булганы моннан 100 ел элек ясалган рәсемдә күренә. Гаҗәеп үзенчәлекле йортның уң ягында торак, ә сул ягында пыяла гөмбәзле кышкы бакча булган. Старики мне рассказывали, как они еще детьми в начале 20 века зимой приходили сюда, раскрыть форты, потому что их восхищали не столько елки, которые блестели огнями, но в домах богатых русских купцов Троицких, да. Вот, но это обычно как бы дело. А вот то, что зимой съели здесь мандарины и лимоны, это их очень поражало, потому что через огромные стекла это было видно, что там настоящая весна или лето. Хәзерге вакытта йорт сакланса да, кышкы бакчасы юк. Оранжереяның бөтен диварын биләгән зур тәрәзәләр гади күләмдәгегә алыштырылган. Пыяла гөмбәзе дә юкка чыккан. Җимере хәлдә булганга бина ябык. Шулай да без эшкә кереп алдык. Җирле осталар кулы белән ясалган рәсемнәр, түшәм бизәкләре сакланган. Кайберләре 80нче еллар ахырында хәтта яңартылган да. Таң калдырган кышкы бакча урынында акт залы. Биредә шәһәр пионерлар йорты урнашып, соңгы елларга кадәр балалар учреждениесе була. Хәзер бинаны төзекләндереп, Тройск туган якны өйрәнү музеена тапшырырга карар ителгән. Музей экспозициясендә дә Яушевлар гаиләсе тарихына багышланган истәлекләр шактый. Ул сәүдәгәр гаиләсе белән бәйле кызыклы әйберләр, фотолар белән туллануын хәзердә дәвам итә музей хезмәткәре Елена Абеленко. В музей пришла женщина, оказалось, что она родственница гувернантки Яушев. Она, то есть вот гувернантка очень отзывалась настолько хорошо о Яушевых, и что они, будучи уже за границей, будучи живя в других странах, в других городах, они переписывались, они прислали ей фотографии. Сәүдәгәр Яушевларның хәйриячелек нигезендә эшчәнлеге сәүдә сәнәгатькә караганда да киң була. Милли мәгариф системасын үстерү өчен күп эш башкаралар. Аларның тырышлыгы белән шәһәрдә рус-татар училищесы оештырыла, хатын-кызлар мәдрәсәсе ачыла. Үз акчасына Тройскида, Кустанайда, Оренбургта һәм башка шәһәрләрдә мәчетләр, мәдрәсә һәм мәктәпләр төзиләр. Аларны төзекләндерәләр. По воспоминаниям тройчан, когда были большие праздники, допустим, мусульманские, все горничные с ног сбивались с утра, потому что с утра они брали большие тюки материи мануфактуры, отрывали большие на несколько аршин куски, получил своеобразный платок, стелили на стол и туда сыпали и пряники, и конфеты, и орехи, все, что было, связывали в узел и выносили к воротам. И раздавали приходящим бедным людям, не спрашивая, какой они веры, какой национальности. Вот как бы вот это был праздник. Тройск артисты Фәрит Якуповка да Яушевларда приказчы булып эшләгән бабасы күп нәрсә сөйләгән. Бәйрәм сайын җинап безгә бүләк эшлиләр иде купецлар. И әтиләргә, ниләргә, аның тагын эш сеңлесе булган, тагын бер энесе булган. Шуларына бөтенесенә матур итеп җинап биргәннәр бүләкләр. Бөтен эшләгән кешеләр, балаларына ярдәм иткәннәр, укырга керергә, укыганда түләгәннәр, яисә китап кирәк булганмы, кием кирәк булганмы, шул менә гади кешеләргә бик күп ярдәмләре төшкән. Совет власты урнашу белән Муллагали һәм Латып Яушевлар гаиләләре белән илдән чыгып китәргә мәҗбүр булалар. Ә Тройста калган туганнары репрессиялана.
Атаклы саудагарлар нәселенең турыдан-туры вәкиле Александр Чайчис Мәскәүдән килеп, Троицкидагы борынгы бабаларның архитектура гүзәллеге белән танышып кайтты. Есть некое ощущение нереальности происходящего, действительно, что я нахожусь вот по этим адресам, и что действительно здесь жили мои предки, мои родственники. Татарская культура, она мне лично очень близка, и все это в крови, это чувствуется, это пробуждается, оно вот тоже все больше укрепляется как некая важная часть меня, которую я берегу. Челәбе өлкәсенең Троиц шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар.